Bizni Allah hidayetke көндерген, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хамд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, Аллаһның йорты Бәйтуллаһга, Аллаһ Субханаһу ва Таалагның әмренә буйсынып, намаз укырга, вагыз тыңларга, Мусламаннар белән күзгә күз карап, сәлам биреп күрешергә, һәм дә бер-беребезгә дуа кылырга килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җомга көннәребез. Аллаһ Субханаһу ва Таала кылган гынаһларыбызны гафу итеп, кылган изгелекләребезне Аллаһ Таала кабуллардан кылса иде. Һәрбер эштә кабуллык кирәк. Кабул. Менә шушы нинди генә эш эшләсәк тә, Раббым риядан кылмасаң иде, мактанудан кылмасаң иде, Раббым кабул итсәң иде минем эшемне дип, Аллаһ Субханаһу ва Тааладан сорарга кирәк була, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Әлхәмдүлиллаһ, динебез бик җиңел. Кайбер вакытны үзебезнең наданлыгыбыз белән генә, кайбер вакытны гыйлемсез булган ихласлыгыбыз белән генә, ихласы бар, гыйлеме юк. Менә шушы бәндәләр кайбер вакытны надан мөҗтәһид дип әйтелә. Менә шушы бәндәләр кайбер вакытны динне авырайтып, диндә булмаган кешеләргә дошман булып, динне ниндидер бер вахши кыяфәттә күрсәтеп, динебезгә файда урынына зарар да китерүләр мөмкин. Шуның турында бүген вагазым ва ма тауфиқи илля мин индиллаһил алиyyil азим. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръан Кәримендә безгә шулкадәр җиңел, күңелебезгә хуш булган, һәр вакыт шатландыра торган, ниндидер авырлыкта инде биттем бит инде, гынаһларым күп бит инде минем. Аллаһ Таала мине җәннәткә кертмәс инде, мине гафу итмәс инде, харап булдым дигән вакытта шушы аят күңелебезгә килеп, әлхәмдүлиллаһ, карагыз нинди җиңел аят, карагыз нинди шатлыклы аят дип, менә шушы аятны укыйбыз, ишетсәк сөйнәбез, һәм дә кайбер вакытны онытабыз да. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кул я ибадиллазина асрафу ала анфусихим". Үз-үзенә зарар китергән, үз нәфсенә үзе зарар китергән. Иногда мы излишествуем, иногда мы приносим вред самому себе, прежде чем кому-то принести. Үз-үзенә зарар иткән, үз-үзенең вакытын исраф иткән, малын исраф иткән, кирәкмәгән юлларга тоткан бәндәләр, инде бөтенләй өметсезләнгән бәндәләргә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ла тахнату мир рахматиллаһ". Аллаһның рәхмәтеннән бер кашан да өмет измәгез. Не отчаивайтесь от милости Всевышнего. Инналлаха ягфиру дзунуба джамига. Хакыйкатьтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля күп булса да гынаһларны гафу итә. Әз генә гынаһлар түгел. Күп булса да Аллаһ Таала гынаһларны гафу итә. Иннаху хува ал-гафур ар-рахим. Хакыйкатьтә Аллаһ Таала гынаһларны гафу итүче зат. Скажи, о рабы мои, которые излишествовали во вред самому себе, не отчаивайтесь милости Всевышнего Аллаха. Аллах прощает грехи полностью, поистину Он прощающий и милостивейший. Кайбер вакытны бәндә дингә керә, динне өйрәнә башлый да, әз генә мәгълүмат ала да, берничә сүрә, берничә аят укый да, батын кешеләрне дошман итеп куя. Хәтта әтисе, әнисе дә аның өчен дошман. Хатынын талак итә, балаларын килмәгез яныма, сез динсезләр ди. Андыйлар да бар. Менә шуңар карап, хәтта башка диндәге кешеләр дә, он нормальный человек был. Как только принял ислам, как только начал читать намаз, все стали для него врагами и отдалился от всех, и теперь к нему не подойти. Бу ислам түгел. Бу ислам түгел, гынаһ эшлибез. Ләкин гынаһ эшләсәк, Аллаһ Субханаһу ва Тааля гафу итүче. Аллаһ Таала барбер гафу итә дип эшләргә түгел. Бәндәчелек белән хаталанып, онытып эшләгән гынаһлар, яки мәҗбүр булып ниндидер бер гынаһ эшләдең, шушы гынаһларны Аллаһ Таала гафу итә. Гынаһ ике төрле. Беренчесе, син
Аллаһ белән ике арадагы булган гына. Между тобой и Всевышним есть грехи. Әгәр дә шушы гынахны син кешегә сөйли торган булсаң, кеш белән зина кылып, иртә белән дустыңа шуны сөйли торган булсаң, төне буе эчеп җиреп, төне буе харам ашап, харам эчеп җиреп, кеше үтереп яки урлап җиргәннән соң, бу ике арада калды, Аллаһ белән ике арадында. Ләкин шуны түзә алмыйча кемгәдер сөйләсәң, мактансаң, бу гынах кеше белән, үзең белән кеше арасында, халык арасында була. Аллаһ гафу итер, теге кеше гафу итәрме, юкмы? Шуның өчен ниндидер гынах эшләдек икән, аны кемгәдер сөйләмәскә, бәлки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, ва анибу, Аллаһка кайтырга да, Раббым гынах эшләдем. Субханаллах. Раббым гынах эшләдем, гафу ит мине, аны беркем дә белми, гафу ит мине бу гынахны дип, җылы-җылы Аллаһ Тәгаләдән тәүбә итсәң, бу гынахлар ул вакытны гафу ителә иншааллах. Әгәр дә гынах эшләдең дә шуны мактанып, үкенеп түгел, бәлки мактанып кешегә сөйли торган булсаң, не просишь прощения у Всевышнего, а еще гордишься, хвалишься, перед кем-то там хочешь показаться, что такой грех совершил, считай, что ты не один грех сделал, а много грехов сделал. Потому что тот человек про тебя думал, что ты хороший, а после того, как ты рассказал про свой грех, отношение этого человека к тебе изменилось, и ты не только себе навредил, и ему навредил, и жене навредил, и соседям навредил. Шуның өчен дә Аллаһ белән ике арадагы булган гынах иншаллах гафу ителә. Инде Аллаһ белән бәндә белән арада гынах булса, теге бәндәне ризалатырга кирәк. Если ты кого-то обидел, у кого-то украл, у кого-то оскорбил, унизил, то этот грех между тем и с тобой. Ты должен извиниться, ты должен откупиться, ты должен дать, ты должен извиниться. Вот тогда, если он извинит, иншаллах Всевышний извинит. Субханаллах. Ла тақнату мин рахматиллах. Бір қашанда Аллахның рахматынан үміт үзмәгіз. Аллаһ Тәала күп булса да гынахларны гафу итә. Мин сөйләгән идем сезгә бер вакыйганы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны сөйләде сахабаларга. Бер кеше 99 кешене үтергән. 99 кешене үтергән, ләкин күңелендә әз генә булса да рәхимлек, шәфкатьлек, дингә, Аллаһка булган мәхәббәт калган. Из 99% 1% еще остался, но убил 99 человек. И вот этот 1% его гложет, может простить Всевышний. Бәлки мине Аллаһ Тәала гафу итер, бәлки мине ничек генә булса да менә шушы эшләремнән тәүбә кылсам, бәлки мин иншааллах Аллаһ хузурында рәхмәтле булырмын дип, бу бара кемгә? Изли бер галимне, ищет знающего человека, улема. Улем не нашелся только габид. Бар галим, бар габид. Габид — человек, который поклоняется Всевышнему, но знаний у него нету. У него ихлас есть, но знания нету. Он очень богобоязненный, вероубежденный, конкретный человек, но знаний нету. Менә шушы кешегә туры килә. Шушы кешегә туры килә дә, теге шул кадәр ихласлы. Шул кадәр ихласлы, көне-төне намазда, көне-төне гыйбадәттә, тегенең белән сөйләшми, моңар эндәшми, бөтенләй заһидлектә киткән кеше, теге кешегә әйтә, менә мин шулай итеп 99 кешене үтергән идем. Менә мин тәүбә кыласым килә, мин нишләргә тиеш дигән вакытта, теге кеше әйтә, 99 кеше үтердеңме? Юк, сиңа бернинди тәүбә, юк, син җәһәннәмне ди дә, теге кеше тота да тегесен дә үтерә. Менә бу вакытта мин киләсем килә. Теге тота да теге кешен дә үтерә, инде барбы биткән, харбан гарәпчә әйтмешли, тегене дә үтерә. Бу вакыйганың дәвамын беләсез. Мин аны кайтып сөйләп тормыйм сезгә. Сөйләп тормыйм, ләкин бер галимнең, Әл-Гарифи исемле бер галим бар, шуның сөйләгән сүзен сезгә тапшырмакчы мин. Бер мәҗлестә утырабыз ди. Безне бер мәҗлескә чакырдылар ди. Бер кеше хакына бер мәҗлескә чакырдылар. Зур бер мероприятие, зур бер торжество. Анда галимләр, анда имамнар, анда шәкертләр, анда хафизлар, анда зур затлы кешеләр. Шуларның арасында гади генә бер киенгән, кыяфәтен бөтенләй мөселманга ошамаган, тегендә бара да, тәмәкесен тарта да, керә,
ләкин безнең яныбызда утыра. Безнең яныбызда утыра. Мин шаккаттым, бу нинди кеше икән. Бөтен кеше аны хөрмәт итә, аңар күршәләр, ләкин ул кеше белән артык сөйләшәсе килми, артык үзен күрсәтәсе килми, мактанасы килми, ләкин бөтен кеше белән менә шушы Гарифи янында, шейх янында утыра. Мин кем икәнен дип сорамадым да, аннан соң инде соңыннан бу мәҗлес үткәннән соң безне обедка алып киттеләр. Обедка күчтек. Зур бер залга, бик яхшы итеп ризыклар хәзерләгәннәр. Шушы залга күчтек тә, и бу кешене дә минем янда утырттылар. Әле бу кеше тегендә чыгып, әле тәмәкесен тартты да, үзенең кыяфәтләре белән, шундый гади генә кыяфәтләре белән, обыкновенный такой рабочий там вид или там, извините меня, такой стильный вид киемендә кирип утырды. Мин соңыннан сорадым ди. Кем соң бу? Бу бөтен галимнәр, чапанлы, чалмалы кешеләр янында утыра. Бу кем соң бу дигәч, бу беләсезме? Бу менә шушы бинаны тезгән кеше. Центр, исламский культурный центрны тезгән кеше. Ул гына түгел, берничә Коръан хафиз мәркәзен тезгән. Мәчетләр тезгән. Андагы мәчеттәге булган имамнарны, шәкертләрнең зарплатасын биреп тора. Аларга тиешле булган хакларын түләп тора. Бөтен менә шушы утка, суга, газга бөтенсендә түләп тора һәм әйтте: "Мин генә түлим, үзем салам, үзем түлим, беркем дә катнашмасын, бу минем эшем", дип әйтте. Карагыз, тегендә чыгып тәмәк тарткан, кыяфәте дә бөтенләй ышамаган, мусулман кешесенә ышамаган. Бу кешегә әгәр дә әзме күпме, әз генә дәгъват итсәң, әз генә аның күңеленә шулай итеп керсәң, әз генә аны мактап әзрәк, Аллаһның рәхмәте япсын дип аңар әгәр дә күңелен күтәрсәң, бу бит кеше тагы да тақва булып, тагы да исламга кирип китеп, тагы да күпме ярдәм бирер. Субханаллах. Второй пример, тот же шейх Арифи никогда говорит отношения с немусульманами и отношениями с людьми, которые еще не встали на намаз, не теряйте. Никогда не говорите: все, он конченый, он намаз не читает, он уразу не держит, он пьет, он курит, с ним даже не общайтесь, не говорите. Однажды летел в самолете, саудовские авиалинии, понятно, там и стюардессы все в хиджабе, все на голову одеты, длинные у них халаты. Но он летел, видать, другая авиалиния была. И я смотрю, стюардесса без головного убора, и платье у нее не очень длинное. Но когда она меня узнала, она пришла ко мне, подала мне воду и говорит: "Шейх, я вас узнал, у меня большая просьба, помолитесь за меня". Я иногда пропускаю намазы. Иногда я аср читаю зухр вместе, иногда я читаю магриб, айша вместе. Помолитесь за меня. Карап торырга марҗак хатны шикелле, кафир хатны шикелле. Әмма ләкин аның эше менә шулай туры килә, что ул намазын да укый. Ләкин ураза вакыты иде, мин мусафир булгач ураза булмадым. Ул әле мин ураза, миңа нинди вакыт белән авыз ачарга икән? Каким временем мне делать ифтар? Временем, вот, который сейчас, или временем, когда мы приземлимся? Шуның өчен бер касанда ла тaqнату мин рахматиллах, бер кашанда Аллаһның рәхмәтеннән өмет измәгез. Инналлаха ягфиру дунуба җамига. Һәм шушы аятның дәвамында Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва анибу إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم عذاب ثم لا تنصرون". وأنيبوا дигән сүзнең мәгънәсе: кайтыгыз Аллаһыгызга, вернитесь к своему Всевышнему. Да, делали грехи, да, были мы в джахилия, делали там и пили, и гуляли, что только не было, но если сделали тауба, делайте тауба насуха, истинное покаяние, а не просто так, как дятел. Сегодня напился, завтра тауба сделал, вечером опять пошел на пьянку. Не так. Хакыйкый тауба белән тауба кылырга кирәк.
Хакики тауба нәрсә, истинное покаяние что? Это не возвращаться к этим действиям, плохим, харамным действиям, вообще не возвращаться. Покаяться у Всевышнего: «О Аллах, гафу ит меня. Мин менә 40 ел намазсыз булдым, күпме мен динсез булдым, и Раббым, гафу ит меня. Менә шушы көннән башлап мен синең юлыңа бастым» дип, и радуйтесь, что вы покаялись. И если увидите человека, который делает этот грех, то отворачивайтесь от него. И у вас должно быть пренебрежение и отвращение. Эх, тауба кылдым, тауба кылмаган булсам ичкән булыр идем дип түгел. Каралы, альхамдулиллах, кытылдым бит бу аракыдан, кытылдым бит бу зинадан, бу харамнан, кеше үтерүдән, урлаудан кытылдым бит, Раббым, альхамдулиллах дип шөкранә кылыгыз да, һәм тауба кылыгыз, башка бу эшкә кайтмагыз ди. Тагы мөхтәрәм азиз кардәшләр, Аллаһ белән ике арадагы гынах турында сөйләмәкче булам. Инна Аллаһа юдни ал-муъмина яумал қиямати фаядагу алейхи канафу. Қиямат көнендә Аллаһ субхана ва тааля үзенең гынахлы бәндәсен үзенә алыр да үзенең күләгәсе астында аның белән аерым сөйләр. В судный день Всевышний пригласит своего грешного раба, нас, и отдельно будет разговаривать с ним. Субханаллах. Нәрсә дип әйтә? Тагрифу данба кәзә. Исеңдәме ди Аллаһ Тааля? Менә шушындый гынахларың бар иде. Тегендә зина кылган идең, монда урлаган идең, монда ялганлаган идең, монда кеше хакын алган идең, дип Аллаһ Тааля сорый. Тегесе әйтә: "Наам, я Рабби." Әйе, исемдә. Менә бу гынахларың бар иде синең, менә теге гынахларны эшләгән идең. Помнишь, ты сделал те грехи? Убивал, украл, обманул, пьянствовал, делал прелюбодеяние. Всевышний говорит и напоминает ему, потому что «Фаман ягмаль мithqala dharratin khayran yara». Горчица ырлыгы кадәр генә гынахларыбыз булса, Аллаһ Тааля аны күрсәтер. Кичкенә генә изгелегебез булса, Аллаһ Тааля аны да күрсәтер. Һәм шушы бәндәгә Аллаһ Тааля әйтер икән: "Менә шушы гынахларны күрдеңме? Синең гынахларың бар иде, ләкин дөньяда ул гынахларыңны берсе дә белми иде. Мин дөньяда ул синең гынахларыңны качырдым. При жизни про эти грехи никто не знал. Ты никому не рассказывал, и я прятал твои грехи». Дип бу кешегә бик күп гынахларын сөйли Аллаһ Тааля. И бу кеше уйлый хәзер. Бу кеше уйлый: "Биттем инде. Миңа бер нинди гафу юк инде. Аллаһ Тааля бөтен гынахларымны, мин белгән, мин оныткан гынахларымны миңа сөйләп бирде. Булды миңа һәр җәһәннәм булыр инде" дип булган вакытта Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Сатартуха алейка фид дунья ва ана агфиру лака яумал қиям." Дөньяда мин синең бу гынахларыңны качырдым, ди Аллаһ Тааля, һәм синең гынахларыңны гафу иттем диде. Субханаллах. Биттем инде, все, я кончился, все, я буду в аду. Всевышний все мои грехи мне рассказал, он все знает. Дигән кешегә Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Нет, ты. В жизни я прятал эти грехи, и сейчас я простил тебе эти грехи", диде. Ла тaqnatu мин рахматиллах. Бер кашан да Аллаһның рахмәтеннән өмет измәгез. Инна Аллаһа ягфиру дзунуба җамига. Ләкин нинди зур гынах? Аллаһ Тааляга ширк кату, Аллаһ Тааляга юк дип әйтү, отрицание Всевышнего и быть двуличным, мунафик булу. Кафирләргә, мунафикларга бер нинди пощада юк. Шуның өчен дөньяда яшәгән вакытта менә шушы иң куркыныч нәрсә мунафиклык. Самая страшная вещь это быть двуличным. С мусульманами быть на их волне и тут же переключиться к кафирам, к мунафикам и быть ихними истинными друзьями. Yok. Отношения строй с ними хорошие. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның күрше яһудие, яһуди күршесе пәйгамбәрбезне чакырган. Кунакка чакырган, ипи пешергән дә кер дип чакырган кунак күрше хакы. Пәйгамбәрбез аңар: "Юк, мин бармыйм, ул яһуди, ул еврей" дип әйтер иде. Яки анда кирсә дә шытык йөз белән генә рәтләп күрешмичә, пренебрежение белән генә эшләр иде. Юк, пәйгамбәрбез кирде, елмаеп,
аның белән муамәлә кылды, аның ризыгын ашады. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, безнең яшибез кем? Менә монда таджиклар, үзбәкләр, татарлар, чувашлар, марилар, удмуртлар, урыслар, кем генә юк, йөзгә якын милләт бар. Шулар белән юк, мин мөселман гына, мин намаз укучы гына дип, әгәр дә үзебезне генә хаклы дип җирсәк, ул вакытны без исламда түгел, бәлки без исламны дөрес аңламаган кеше булабыз. Ниятлә, менә мин хәзер менә бу кеше белән муамәлә итәм. Чувашмы ул кафирме ул, мунафикмы ул, кемме? И Раббым, шуның белән муамәлә кылган вакытта, пока я взаимодействую с этим человеком, сделай так, чтобы он полюбил ислам, полюбил нашу религию, чтобы я смог проникнуться в его душу, и чтобы его душа смягчилась, и он или принял ислам, или хотя бы не отвергал и не был врагом ислама. Менә шушы дәгъват була, Аллаһ юлында джихад була, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә, хакыйкатьтә мин җир йөзенә эшне җиңләйтер өчен килдем, авырайтыр өчен түгел. Всевышний послал меня, мое предназначение для того, чтобы облегчить, а не осложнять. Иногда мы осложняем. Яссиру ва ла тугассиру, баширу ва ла тунаффиру, ва куну ибадаллахи ихванан, диде Пәйгамбәрбез. Яссиру ва ла тугассиру, җиңләйтегез, авырайтмагыз. Баширу ва ла тунаффиру, кешеләргә сөендерегез, шатландырыгыз, аларның күңелләрен төшермәгез, рәнҗетмәгез. وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا, мусулманнар, бер-берегез белән кардәш булыгыз. Бүгенге көндә тегесе салафи, мунсы вахаби, мунсы суфи, мунсы фалани, мунсы ашгари, мунсы фалани дип, бүгенге көндә мусулманнар арасында шушындый дошманлык бар. Аллаһ каршында кем дөресрәк, без беләбезме, юкмы? Иннамал аъмалу бил хаватим, һәрбер эш ахыры белән үлчәнә. Һәрбер эш ахыры белән үлчәнә. Шуның өчен дә, и Раббым, кабул ит минем эшләгән эшләремне. Тагы да Ибраһим галәйһиссәламның шул кабуллык турында бер дуасын әйтәм дә, шуның белән тамамлыйм. Мөхтәрәм газиз кардәшләр, әйттек кабуллык турында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ибраһим галәйһиссәламның мин аныгы, мин аның туганы диде. Ибраһим галәйһиссәламның исеме кем? Халилур Рахман. Халилур Рахман дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең дусты. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһның дусты. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Бу сүрәне күбегез ишеткәнегез бар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламгә нишләргә кушты? Кәгъбәтуллада йорт төзергә кушты. Кәгъбәтулланы төзергә кушты. Халилур Рахман. Аллаһ Тәгалә үзе Рахман. Аллаһның йорты төзергә кушты. Аллаһ Тәгалә үзенең йортын, үзенең сөекле бәндәсенә төзергә кушты. Нәрсә диде Ибраһим галәйһиссәлам? Раббана тaqabbal. Аллаһ кушты пәйгамбәргә, Ибраһимга. Аллаһның йортын төзергә. Ничек инде кабул булмасын? Аллаһ кушты. Ләкин шунда да Ибраһим галәйһиссәлам нәрсә диде? Раббана тaqabbal минна, и Раббым, кабул ит миннән. Күп генә эшләр эшләсәк тә, күп генә мәчетләр салсак та, күп генә кешеләргә изгелек эшләсәк тә, күп генә кешеләргә вагаз сөйләсәк тә, и Раббым, кабул ит. Кабуллыгын. وَإِذَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا дияллаһ Тәгалә. Әгәр дә гамәлебез, эшләгән эшләребез мактану булса, рия булса, кешенең күзләренә матур итеп күренү генә булса, безнең бөтен эшләгән эшләребез тетелгән тузан шикелле булыр. Ишеп җири тузана, без аны тота алмыйбыз. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә шушы пәйгамбәрләрнең, бигрәк тә безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләре генә түгел, аларның гамәлләре безгә тормышыбызда бер дустур, бер закон, бер устав булып тора. Әллә кемнән эзләргә түгел, әллә нинди кумирларны эзләргә түгел, әллә нинди шейх әйткән, фәлән иткән түгел, башта Коръәннән, соңыннан хадистән табырга, инде таба алмадың икән, галимләргә киреп, алардан сорарга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы хаклыкны аңларга,
Silahlarına tugul belki işimizde de, amelimizde de şunu dürüst edip ispat ettirgen nasip eyleseydi. Ve aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal gaffâra li ve lekum ve lisairil cemaatil musliminel hadirin ecma'in. İnnehu huvel gafurur rahim, el cevadul kerim, es semi'ud du'a.